Тапшыруны башлап, беренче матур сәламне Орта Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур 60 яшьлек юбилеен якташыбыз Юнусова Роза Алимҗан кызы каршылый. Әлеге күркәм гомер бәйрәме белән аны ихластан кода-кодагылары, Саддаровлар гаиләсе, Мөнир Абдрәшитович һәм Зәйтүнә Зиннатулловна бала оныклары белән котлыйлар. Тугандашу безнең күптән инде булды. Әлеге вакыт эчендә без бер-беребезне яратып, танып, хөрмәтләп яшибез. Туганлаштык дисәк тә һич ялгыш булмас. Төп сүз бүген юбиляр турында барыр. Кодагый, синдәй хатын-кызларның бар матур сыйфатлары гына тупланган. Синең йөзең айдай балкып тора. Акылың олы китап акылы. Уңганлыгың барысы эчендә күренә. Авылдашлар да сине хөрмәтлиләр. Балаларың инде урнашкан. Демәк, гомереңнең иң матур вакытына җитештең. Әле карт түгел, тик тормышның төп максатларын үтәп өлгердең. Бу нәтиҗәләргә ирешүендә, әлбәттә, кодабызның да өлеше зур. Чөнки ул гаилә башлыгы буларак бар көчен куйган. Һәм бүгенгегә гаиләгезгә күз тимәсен, сыкланырлык. Чын күңелдән сине кодагый матур юбилеең белән котлыйбыз. Рәхмәт сиңа. Балабызны кияү итеп түгел, инде үз улың шикелле күрә алганга. Ни теләргә? Акча теләргә кирәк булмас, чөнки ул бер көнлек тузан бөртеге. Аннары малда бәхет түгел. Саулык телик икегезгә дә. Бәхетегез кимемәсен. Бер-берегезгә терәк булып, кирәк булып, кодабыз белән матур гомер итегез. Кода-кодагый чакырган бәйрәмгә килеп җиттек. Аларга ихлас күңелдән исән булыгыз дидек. Ярый әле язган безгә кодалашып яшәргә. Язсын Раббым алга таба яшеннәрдә яшнәргә. Кирәк кадәр байлык бирсен, ташырлык саулык белән. Котлыйбыз ихлас күңелдән матур юбилей белән. Күп узгансыз икәү бергә, бар авырлыклар үтеп. Хәзер инде насыйп булсын яшәүләр бәхет көтеп. Котлы булсын, матур булсын юбилей кодагы синеке. Син иң матур, иң кадерле, якын кеше безнеке. Кадерле Роза Алимҗановна, кодаларыгыз бүләк иткән җырны алга таба бары сезнең өчен яңгыратабыз. Бәхетле булыгыз, матур юбилеегыз котлы булсын. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Табында дусларың, яныңда тиң парың, онтыла бу көнне дөньяның бар зары. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Гомерләр уза дип